Донг Спорт, Сергей Смарт, 4-3 сегодня выиграли. Как вам игра? Ой, огур болды. Күткән иде, шуна огур болды. Шуна соперникебез һәм күчле иде. Булар настрой зур иде. Кетмә-кет. Алдынгы турларда ютып келеш атканны хисабыга, бу яхшы кайфиятта башлаш иде ойын. Мен күткән идем огур болды шуна. Рәхмәт соперникларыбызга. Чыралы ойын кыберишти. Хәмәз җойды ва командан болларны һәм табриклыйм. Ютканымыздан хурсанбыз, хәмәбез. Xudo xohlasa, darsni davom etamiz, yutishdi. Hammasi oldinda, hamma komandaga ham omad tilayman. Sizlarga ham rahmat. Rahmat.